если кто и заходил в музей, то не полюбоваться на Тропинина или Айвазовского, а забрать что-нибудь полезное. Чечня Республикасы музейі белән танышу аның тарихыннан башланды. Ул 1914 елда аешкан, 60 елларда монда Ленинград һәм Мәскәү фондларынан Кавказ халыклары мәдәниятен яктырткан скульптура, фарфор эшләнмәләр һәм рәсем сәнгате ядкәрләре күчерелә. Тик 1994-2000 елларда Чечняда булган вакыйгалар вакытында музей экспонатларының күбесе юкка чыга. Рәсем сәнгате ядкәрләре аеруча зыян күргән. Соңыннан төзекләндерелгән музей бинасына февральдә беренче күргәзмә китерелә. Ул Татарстаннан була. Первая привозная выставка стала именно из Татарстана. Бу ислам мәдәнияте музейыннан Коръән турындагы экспозиция иде. Чечен халкы аның белән бик кызыксынды. Хәзер инде без Казан тамашачысына үз мәдәни байлыгыбызны күрсәтергә телибез. Алга таба 100 экспонаттан торган күргәзмә Россиянең башка төбәкләренә дә алып барылачак. Нашу выставку в дальнейшем мы хотели бы показать наши многочисленные проекты. Хәзер Чечня Республикасы музей фондларында 40 меңгә якын экспонат саклана. 8 картинаны реставрациядән соң кире кайтарганнар. Музей хезмәткәрләре эшне заманча ысуллар белән оештыру нечкәлекләрен дә Татарстандагы хезмәттәшләреннән өйрәнә. Методы экспонирования музейных предметов. Экспонатларны дөрес урнаштыру, гомумән күргәзмә оештыру тәҗрибәсен өйрәнәбез. Татарстандагы хезмәттәшләребез идеядан башлап концепцияга кадәр булган эшнең тәртибен сөйләде, барлык нечкәлекләрен аңлатты. Коллеги с нами делятся. Безусловно, я думаю, нам поможет опыт. Татарстанда алган тәҗрибә безгә ярдәм итәр дип уйлыйм. Киләчәктә зур планнар бар, аларны тормышка ашырга иде. Надеюсь, что у нас удастся воплотить все наши идеи. Бүген Чечня Республикасы музее тарихы Казандагы хезмәттәшләрен дә битараф калдырмады. Төбәк-ара хезмәттәшлекне дәвам итәргә кирәк диялар. Андый милләтнең буы, андый халыкның буып, аның мәдәниятен күрү һәм аларның байлыклары белән соклану ул безгә дә бик зур дәрес һәм гыйбрәт. Бүген шулай ук заманча милли киемнәрдә күрсәтелде. Татарстан мәдәният министры Ирада Аюпова бу өлкәдә дә уртак проектлар булдырырга тәкъдим итте. Мы могли бы сделать совместный проект. Без Чечняда үзебезнең милли киемнәребезне күрсәтергә теләр идек. Татарстан дизайнерларына эшләргә мөмкинлек бирмәсәң, алар башка мәйданнарны сайлаячак. Икътисади яктан караганда бу бик мөһим. Импортны алмаштыру мода индустриясенә дә кагыла. Айшат Кадырова бу тәкъдим белән килеште. Беренче шундый уртак проектны инде киләсе елга Чечняда узачак Татарстан көннәре вакытында гамәлгә ашырырга ниятлиләр. Динә Исамдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.